Исәнмесез, дуслар? Кәйфләрегез ничек? Безнең күтәренке. Biz инде күптән түгел Instagramга шушындый бер конкурс игълан иткән идек. Анда сез үзегезнең булган сорауларыгызны, ниндидер кызыксындырган фактларны безгә сорарга инде менә язып күпме сораулар килде. Әле 100дән артык, 120-гә. Булдымы, булмадымы дигән конкурс иде бу, дуслар. Менә шушы сорауларга хәзер без төгәл җавап бирәчәкбез. Булды, булмады, ләкин инде ни өчен булган, булмаганнарын да сөйләп китербез, кызык булганнарын. Русча булса, безнең сорау, без русча җавап кайтарабыз, дуслар. Алдан ук сөйләшеп куябыз сезнең белән. Чөнки кайбер кешеләр әйтәләр, нишләп сез русча сөйләмисез, кемдер әйтә, нишләп сез татарча сөйләмисез. Шуңа күрә әйдәгез алдан ук сөйләшеп куябыз шулай. Сораулар бик күп, 144 сорау килгән монда. Кемнән икәнен әйтмәсәм ачуланмассыз, дуслар, кемдер күрә, үзегез дә сез аны күз аллый аласыз, ачсагыз әйе. Сезнең вакытыгызны алмас өчен без тизрәк җавап кайтарырга тырышырбыз, шуңа күрә киттек. Беренче сорау. Метрода кошелек югалтканыгыз булдымы дигәннәр. Әйтимме ни өчен? Чөнки мин метрода әле бер тапкыр гына йөрдем, Казанда. Мәскәүдә йөргәнем булды. 13 сезон, 13 сезон будет в городе Нижневартовске дигәннәр. Не было и не будет. Не было и не... 13-го не будет. 14-й, Алла верса, будет. В ноябре Алла верса. Цитирую. Менә ничек язылган, шулай укыйм мин сезгә, дуслар, чөнки менә шулай шундый ике телдә язылган. Сезнең булдымы шундый очрак, когда сез бер-берегез белән сөйләшәсегез килмәде? Синеке ничек? Дөрес әйтәсең икән. Качан булды ул? 7 көннән бер атна була диген. У вас было, что вы не хотели жить на этом свете? Алла сакласын. Алай булмасын, дуслар. Алай булырга тиеш түгел. Чөнки ул дөрес әйбер түгел. Бу дөньяда һәр вакыт яшисе килеп яшәргә кирәк. У вас было, что вы не хотели выходить на сцену дигәннәр. Булды да, синеке дә? Ну, була инде ул, дуслар, чөнки тормышта төрле хәлләр була, кайф булган, кайф булмаган чаклар була. Ә сәхнәгә ул инде чыгарга кирәк, чөнки тамашачы җыелган. Достар, үзегез беләсез, без инде сезгә хәзер юк, андый булганы булмады дип әйтергә мөмкин идек. Ләкин без шундый теге дөрес сөйләшәбез, ничек бар шулай итеп җавап бирәбез. Шуңа күрә сез бер һичшиксез бездә чын күңелдән җавап бирәбез. Шикләнмәсәгез дә була, чыннан да ничек бар шулай сөйлибез. Бүген алдашулар юк. Әйдә киттек. У вас было, что вы не хотели выходить на сцену? Антын әйттек. Было ли у вас, что вы не хотели просыпаться утром? Передайте мне привет. Күндә торасы килмәй. Передаю привет. Айзиль. Привет тебе от нас. Было ли такое, что вы терялись в магазине? Написала Диана. Бер-беребезне югалткан чаклар. Было такое, мы терялись в магазине. Даже при наличии телефона, где связи нет, бывает такое, если большой гипермаркет, можно потеряться. У меня топографический кретинизм. Я захожу и теряюсь там, где-то. Было ли у вас, что вы очень сильно ругали своих детей? Было, наверное. Ругать нужно иногда, когда дети не слушаются, их нужно воспитывать правильно. Ну ладно уж это. Было, да. Ну я сильно не ругаю своих детей, я их очень люблю, настолько скучаю по ним всегда. Нет, но это как бы, можно сказать, что он пряник, а мне постоянно практически достает роль кнута, который как бы папа сказал там, как есть, объясняю людям на самом деле. Да, сезнең Кукмарада концертыгыз булдымы? Әлбәттә булды, бер генә тапкыр түгел. 13 сезон белән без истә түгел, ничә тапкыр булганы. Кукмараны без яратабыз, Кукмарага сәлам. Сез Илдар абыйны яратасызмы? Монысы миңа гына сораудыр инде ул. Миңа нәрсә дигән? Булды дияргә кирәк шуны. Яратам, ничек яратмаска? Яратмасаң яшәп булмый тормышта. Тем более көне, төне, кичен, кышын, җәен, гомер буе бергәбез. Аллага шөкер. Было ли у вас разногласия в выборе имен своих детей? Татарча, русча укый алмыйча интеге утырыйм әле.
Да, было. Было. Скажу правду. Эллари Разногласий не было? Эллари я дала сама имя. Имя Камилли выбирал уже Идар. А Самира мы как-то вместе выбирали, и то очень долго думали, да. Исәнмесез, сценага җырларга чыкканда җырның сүзләрен оныткан бар идеме? Юк дисәң кызым. Карипова Линка. Бар иде. Булды. Бик часто булганы булды бу әйбер. Программа яңа чагында, әлбәттә. Юк, хәзер бит инде теге шпаргалка язып куябыз да бер 10 концерт. Аннан соң инде алып куябыз. Истә калдыргач. Было ли у вас такое, что вы не хотели идти на концерт? Была инде? Было. Было, но не очень часто. Строили ли вы домики в детстве? Было ли, что боялись летать на самолете? Было ли плохое настроение во время гастролей? Үч сұрау мында. Еще сюда было. Было, да. Было. Было ли, что ли, надолго не виделись друг с другом? Долго, чтоб не виделись? Да не было. Очень редко. Мы практически всегда... Всегда. Было ли у вас такое, что вы не могли выбрать одежду? Ой, у меня это каждый день. Да не было. Күнде. Керем да алам да, миңа проблема түгел. Иң яраткан ашамлыгыгыз. Монда булды-булмады сорауга түгел. Тормышыгызда авыр шаклар булдымы? Булдымы ни? Булды. Да ладно. Ложь во благо. Это правильно? Выход можно найти из любой ситуации? Я думаю, Аллам сакласын, но шул бер вакытта гына булырга мөмкин, кеше бик каты авыру булса, аны дөресен әйтергә ярамый. Авыр шир белән. Калган чагында, мин уйлыйм, бер вакытта да ложь не должна быть впереди правды. Какая бы ни была, у нас не было. Было ли такое, что вы долго не могли начать концерт? Долго не могли начать концерт, было такое. Почему не было? Несколько примеров приведу. Буквально вот в этом сезоне у нас в городе Уфе полчаса не мог начаться концерт из-за того, что наш ведущий уехал к теще за блинами и там задержался. Он не задержался, просто пошел снег еще. На самом деле, да, он был на летней резине, он еле-еле успел, но, слава богу, 20-30 минут мы начали концерт. То есть, вот, последний. И никто не понял, в чем дело, конечно же. Парашют белән сикергәнегез бармы? Нәрсә кирәк була? Кирәкми. Сикермәгез, дуслар, сездә. Тәкъдим итмим. Безнең тормышта аннан тышта Көндә парашют белән монда. Булай да рәхәт яшәү. Сезнең фонограммага җырлаганыгыз булдымы? Или хәзерге вакытта да җырлыйсызмы? Передайте привет. Алинка, привет. Дөресен әйтәм. Без концертларда фонограммага җырламыйбыз. Әмма ләкин булды шундый вакытлар, урамда яки берәр зур масштаблы җаваплы мероприятиеларда, ул да булса шәһәр көннәрендә булган булса, безнең теләк буенча түгел. Оештыручыларның катгый тәкъдимләре һәм шушы Халык 2 километрда булган булса, сәхнә ерак торган булса, әлбәттә анда без мәҗбүри җырларга тиеш булабыз фонограмма. Ул вакытта әлбәттә без аларны кулландык. Ансы дөрес. Концертларыбыз үзебез җырлыйбыз, Аллага шөкер. Тавыштан Ходай аермасын. Гади тормышта үзегезнең статусыгыз һәм йолдызлыгыгыз белән кулланганыгыз булдымы дигән Резидуша. Без кая кирсәк тә, кайда булсак та үзебезнең кем икәнебезне белдермәскә тырышабыз инде. Әмма ләкин аны бөтен чакта беләләр, ашки кисәң дә беләләр. Яшәргә тырышабыз. Шәшеңне кистерсәң дә беләләр. Тун кисәң дә беләләр. Башыңа капчык кисәң дә беләләр. Куллану нәрсә? Кулланмыйм. Мин бер вакытта да кулланмыйм. Кирәкми. Үзе белеп, үзе ничектер эшләсә инде, әлбәттә ул безгә дә күңелле, ләкин теге без каршы килмибез инде. Каршы килмибез. Ашлар, шәйләр белән кабул итеп, әйдәгез инде безнең кибеткә кереп утырыгыз, чәй эчегез дисә,
Әлбәттә, миңа менә кулланасың була инде. Кеше сине ихтирам итеп, игътибар итеп сиңа чакыра. Ой, дип теге кискен генә анда җавап биреп киткән булмады. Мин гомумән Йолдыз Шире белән ширләгәнем булмады, Алла сакласын. Ширләргә дә язмасын. Ул бик каты авыру, дуслар. Аңардан дәвалау юк, дару юк аның. Гүзәл Аскаровна, существует ли дружба между мужчиной и женщиной? Нет. Я считаю, что не существует. Дружба булса, ул алар өйләнешергә тиеш булалар инде аннан соң. Нәтиҗәдә гаилә барлыкка килергә тиеш була һәм балалар туырга тиеш була. Шулай бит? Синең фикереңчә, дуслар обязательно өйләнешергә тиешме? Минем фикеремчә, хатын-кыз белән ир-егет арасында булай гына дуслык була алмый. Менә аны нәрсәдән чыгып әйтергә була? Әйтик, менә күз алдына китерегез. Без гаилә, Гүзәл минем хатыным, мин аның ире, һәм минем кайдадыр бер иптәшем бар шундый. Нык яхшы, шундый бер кыз, ул гел ярдәм итә миңа шундый, гел шундый ни. Гүзәлнең кайдадыр егете бар. Шулаймы? Дусты, әйбәтме шулай? Күз алга да китер алмыйм. Шуны күрәсезме? Сезнең дә шундый реакция булачак. Бездә шулай. Так, ага, киттек дальше. У вас было, что вы дома пишете список товаров и вышли в машину и вспомнили, что надо купить присыпку, а ручки нет. Потом приезжайте в магазин и забывайте про него. И дома не хватает его. Было или не было? Астагфирулла. Язып бетмәсең, бер присыпка өчен. Сез нәрсә яздыгыз монда? Присыпка. Бу балалар сорау булды бугай. Балалар комментарий Балалар түгел, присыпка. бу әниләр комментарии. Бу үзе присыпкага барып караң кеше. Балачага присыпкага барам, список язып. Ярар мин. Ярар. Всё, поехали. Было ли... Астагфирулла. Были ли у вас- Лейсанка язган. Были ли у вас интересные истории во время гастролей? Если да, то какие? Астагфирулла. Хазран улисы бар. История много было, сөйләп бетергесез. Ой, дуслар. Было дип кенә әйтергә була? Было. Очень много было. Очень. Көне-төне. 15 ел, һәрбер елны 100-200 Менә концерт. безнең белән берәр тапкыр гына гастрольгә барган кеше булса, ул обязательно шул кызыклы берәр хәлгә очрый. Потому что без ансыз йөри алмыйбыз бу дөньяда. Сезне хоть бер тапкыр милиционерлар, ДПСниклар тотканнары булдымы? Было. И не один раз. А тегене сөйләмме? Сөйлә, Василя. Бер туктаттылар мине. Бездә түгел ул. Мин бер генә тапкыр шулай бирегә туры килде, әле 4-5 ел элек инде. Бер вакытында шулай биргәнем юк иде кешегә. Иске кулакка китеп барабыз. Караңгы төшүп килә, автобус ватылган иде, соңга калабыз. Мин йоклыйм. Туктаттылар, мине чакырып киттеләр машинага, караңгыда утырабыз. Бу әйтә, менә у вас нарушение дим, әйтәм, аңладым. Шуннан соң анда бит инде яздыра сөйләшергә ярамый. Бу миңа, әйтәм, может быть, әйтәм дим. Дим. Тәңгә. Бу миңа карады. Кара син мин белән торгас дип кара. Бу митә. Ди. Юк, митә. А мин әйтәм. Бу әйтә. Ди. Аңа күрә, шуннан соң көчкә шулай итеп бармаклар белән дия торгач, шуны әйтеп мин моны калдырдым да өчне и аңа күрә безне шулай туктатканнар булды. Без алар белән не Только алай туктатмагыз безне. Бүтән, пожалуйста. Без булай да мискин артистлар юл өстенә төшмәйбез. Элек законы юк иде ул вакытта. Сезнең берәр чит илдә булганыгыз бар идеме? Кайда? Синең башы чит илдә булган бармы? Юк, бар иде, бар күп илләрдә булган бар. Булды. Булды, дусларым, булды. Чит илләрдә Аллага шөкер йөргән булды. Күп түгел, үзебезгә җитәрлек шагын җиргә барабыз инде. Кая дисәң, сөйләп тормыйбыз инде, аны узакка китә хәзер. Было ли, что вы забыли про день вашей свадьбы? Так, Илдарга хәтле беренче мәхәббәтең булдымы, Гүзәл? Булса, аңа берәр җырыңны багышладыңмы дигән. Миңа калганда минем беренче мәхәббәтем Илдарга кадәр булмады. Ул минем беренче һәм соңгы мәхәббәтем. Да? Да, син минем беренче һәм соңгы мәхәббәтем. А чё син белмисең аты? Валлахи дип бит. Валлахи. Кая ипи? Бүтән ипине аша бетердем. Сез кайчан да булса детектор лжи үттегезме? Булдымы, булмадымы? Булмады. Юк, дуслар, булмады. Ул нинди әйбер соң ул? Нинди препарат? Мин аның утырган. Башны миңә тоташтыралар да, сорау бирәләр дә, менә шул булды булмады дип А ул утырасың. башы Казанда бармы? Белмим, бардыр не. Кем өчен балет итәсез? Салават или Акбарс? Вообще бер кем өчен дә балет иткәнем юк. Дөресен әйтәм. Мин балетчик түгел. Но минем Акбарсның кепкасы, Акбарсның шарфы, Акбарсның футболкасы бар, Зариповның. По-моему, Зариповның әйме. Миңа бүләк иттеләр. Шуңа күрә. Мин үзем Уфадан
Салат Жулаев командасы бит инде. Мындай яшейм, шуңа күрә икесе дә якын, но Икесе дә якын. Жанатмыйм. На что вам не хватает смелости? Это уже мындай узак сұрау инде ул, бу узун сұрау, шуңа күрә без моңа җавап бирә алмабыз. Алдатканыгыз бармы? Сенікі дә булдымы? Ну, дуслар, ул теге алдауга санасаң инде аны, теге көндәлек бер этне дә бар менә анда сөяк ята дип җибәрсәң, анда сөяк ятмаса, аны алдадың дигән сүз була. Шуңа күрә әлбәттә аны әйтеп битереп булмый инде. Было ли желание начать выступать только одной? Мусы миңа гынадыр инде әйме. Юк, булмады. Среди песен есть любимые и не очень. Было ли желание у вас петь с иностранным исполнителем иностранную песню? Было. Спасибо вам, что такая близкая к народу. Оставайтесь такой всегда. Ой, рахмат инде, дуслар. Үсеп истеп торабыз. Сезнең өчен. Сез җыенасыз кибеткә һәм исемлек язасыз машинага. Утыргач сезнең искә тагын май төште. Ә сезнең ручка юк. Өйгә кайткач, оказывается, май оныткансыз. Булдымы, булмады? Бу кыз. Прицепка белән. Әй, шул прицепка яза һаман. Булдымы, юкмы? Булдымы? Май онытканым. Кстати, мин сиңа бер көнне әйткән идем, син алып кайтмагансың, әй май. Кстати, менә булды дип язалар. Было ли такое, что вы теряли телефон или деньги? Почему не было? Күрсәт. Күрсәт, синеке дә булды бит. Юк, мин телефон югалтканым булмады. Кепсилә утырасың инде миңа. Мин телефон югалтканым булмады, Дөресен билләһи. дидек бит, давай. Кайсысын югалттым мин? Акча югалтканым булды бит. Мәскәүдә хәтерлисеңме? Соң мин югалтмадым бит, аны урладылар бит. Югалттың бит инде барыбер. Давай. Болай да булгандыр инде. Юк, мин телефон югалтканым булмады, дуслар. Акчаны миннән сорамыйча алганнар булды. Так. Здравствуйте, у вас прекрасный профиль. Аллаха шөкер, рәхмәт яусын. И когда приедете в деревню, где родился Ильдар Хакимов? Кашан приедете? У меня там бабушка и дедушка, там все вас ждут. Диана язган, рәхмәт җаныкаем. В их книге было написано, что Ильдар ее первая и последняя любовь. Булар уже үзләренә җавап биреп утыралар. Не было. Сольный концертларда шундый берәр кызыклы мәзәкләр булганы булдымы? Һәм нинди? Булды, бик күп, дуслар, көндә. Үзегезнең элек җырланган хит җырларыгызны җыеп концерт куярга уегыз булдымы, булмадымы? Булды. Теләгәнчә килгәнегез, теләшегә килгәнегез булды, теләгәнчә. Гафу итегез, теләшә җаныкайларым. Булды. Килгәнегез булды һәм киләчәк бездә теләшеләрне без бик яратабыз, Аллаһка шөкер. Было ли у вас что-то такое, чтобы вы забывали слова песен? Бик сорау, авыр сорау, Было. Шүпрәлегә килеп, биеп җырлап киткәнегез булдымы? Әле генә җырлап киттек. Шүпрәле. Гүзәл булды. Были ли у вас такие какие-нибудь операции непропластические? Алла сакласын. Булмасын да. Так. Аксубай районы Яңа Узи авылына килгәнегез булдымы? Юк, нәрсә? Яңа Узи авылына килгәнегез булдымы? Яңа Узи. Булмады, дуслар, булмады. Аксубай районы Яңа Узи авылында булмадык. Буласы килә, кстати, шакырыгыз киләбез. Гастрольләрдә вакытта җырыгызның сүзләрен утканыгыз бармы? Бар. Было ли вам стыдно за Ильдара в передаче Рублева-Бирилева за его поведение? Дуслар,